Hayırlı gün, isəmisiz, hürmetli kollegalar. Qalib ijad birləşməsi Kariyev teatrı ilə birlikdə teatrda improvizasiya деп аталған актерлық ustalığı məktəbi менендедер шундай bir қызықлы проект башлый. Менә шул хакта сөйләшү өчен без бүген Татар-Информ мәгълүмат үзәгенә чакырдык кунакларына. Рәхим итегез, Нурбек Батулла, актер, Кariyev театры хореографы, Алтын битлек театраль премиясы иясе, Лилия Гараева, Kariyev театры директоры урынбасары, Марсель Нуриев, хореограф, һәм Йолдыз Миңнуллина, шагыйрә. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде әйдәгез, менә бу актерлык лабораториясының идеясы турында сөйләр өчен беренче булып сүзне Лилия ханым сезгә бирик. Рәхим итегез. Қалып яңа буын жиыны кысаларында безнең хәзер театрыбызда бик күп проектлар тормышка аша. Һәм менә үткән гыйнвар аенда безнең Қалып ликбез белем бирү лекциялары үтеп китте. Ул инде безнең хәзерге заман Европа театраль үсешенең тенденциялары турында барды. Бик күп катнашты артистларыбыз, төрле театрлардан җыелган артистларыбыз бар иде, республикадан, Казан шәһәре театрларынан катнашты. Һәм менә шушы традицияны дәвам итеп, һәр ай саен 24 числода планлаштырабыз менә шундый лекция форматлары, тренинг, мастер-класс форматлары кебек шундый Қалып кысаларында проектларны тормышка ашырырга. Алга таба инде безнең февраль аенда, 24 февральдә театраль импровизацияга багышланган шулай ук тренинг, мастер-класс үткәрергә планлаштырабыз. Моның инде авторы безнең әйтеп киткәнчә Алтын битлек театраль премияның лауреаты, Муса Җәлил премиясе лауреаты Нурбек Батулла. Авторы һәм шушы проектны тормышка ашыручы да безнең Нурбек булачак. Тулырак информацияны бирү өчен мин бәлки Нурбек сиңа сүзне Нурбеккә бирик. Исәнмесез. Хәерле көн. Без бу проект кысаларында үзебезнең ниндидер булган бер тәҗрибә белән уртаклашырга булдык. Монда мин автор дип әйтсәләр дә инде импровизациядә авторлар юк. Ул шундый бер демократик күренеш. Анда режиссерның роле да инде бик нык үзгәрә. Без күнеккән режиссер юк импровизациядә. Ләкин алай да импровизациядә ниндидер техникалар, ниндидер алымнар, ниндидер күнегүләр бар һәм импровизировать итәргә өйрәнеп була дип уйлыйбыз без. Менә мин ярдәмгә чакырдым Марсельны, Туфанны, ул бүген монда кызганычки юк һәм башкаларны. Без барыбыз да моны бик мөһим дип саныйбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки шын иҗат ул импровизациядан башлана. Гомумән безнең тормышта ул импровизация киләсе мизгелдә нәрсә буласын без әйтеп бирә алмыйбыз, аңа әзерләнә алмыйбыз. Бүгенге очрашуга да без жюри әзерләнмичә килдек, чөнки без импровизациягә әзерләнергә тиеш. Тагын нәрсә әйтим. Бу лаборатория ничегрәк эшләячәк, менә аның формасы нинди була, процесс нинди булачак? Ну, әлегә без уйлаганча булайрак була инде. 23-нә хәтле без ниндидер заявкалар кабул итәбез артистлардан, артист булмаган кешеләрдән, татарча белгән кешеләрдән, татарча белмәгән кешеләрдән, картлардан, яшьләрдән, ирләрдән, хатын-кызлардан, гетеросексуальный, гомосексуальный кешеләрдән безнең гомумән бернинди шикләр дә юк. Яшь буенча да, милләт буенча да һәм сексуаль карашлар буенча да, политик карашлар буенча да. Һәм 24-тә булачак инде безнең беренче очрашу. Анда булачак ниндидер тренинглар, Марсельдан булачак пластик импровизация тренинги, Нурбектан һәм Туфаннан. Без ниндидер күнегүләр ясап карыйбыз да, 25-е ниндидер бер кастинг инде сойлап алу үткәрбез. Теге артык күп кеше килсә дип инде яки белмәм инде. Ни өчендер. Һәм шуннан соң бер төркем артистлар белән без дәвам итәчәкбез. Бу модульлап булачак, шундый өлешләп булачак. Беренче өлеше барачак 15 мартка кадәр. Без шөгыльләнәчәкбез, импровизировать итәргә өйрәнәчәкбез. Алла кушса, һәм 15 инде ниндидер
тамашачыга рөхсәт итәчәкбез безнең күнегүләргә карарга, күз салырга. Һәм аннан соң без берникадәр вакытка аерылышып торабыз, аерым яшәп карыйбыз һәм аннан соң апрельдә тагы бер җыелып күнегүләр ясыйбыз. Һәм майда инде 3нче блокта киләчәк Алла берсә Петербургтан минем укытучыларымның берсе импровизация белән шөгыльләнүче актер, танылган кино актер Андрей Фисков. Бик яхшы актер һәм бик яхшы педагог. Һәм ул да безгә ярдәм итәчәк, үзенең тәҗрибәсен өстәячәк шушы төркем артистларга. Һәм нәтиҗәсе билгеле инде бу импровизация һәм бәлки нәтиҗәсен фаразлый алмыйсыздыр. Шулай да фаразлап карагыз әле, менә моның нәтиҗәсе нинди булачак? Йолдыз, бу сорау сиңа да, Марсель сезгә дә бу сорау, Нурбәк сезгә дә. Мин монда бердән-бер күрәзәче буларак хәзер фаразлап карыйм. Нәрсә булырга мөмкин? Безнең булай алдан теге импровизация дигәч тә аның барыбер ниндидер шикләре, нукталары куела инде. Һәм шундый нукталарның берсе иттереп без күргән идек соңгы этапта импровизацион куелыш, спектакль дип атарга маны ничектер куелыш ясарга бергәләп менә Андрей Фисков белән аның ярдәме белән инде. Шушы лабораторияга җыелган кешеләр белән бергә һәм аны бәлки алга таба да күрсәтү мөмкинлеген карарга, бәлки аның кызык проект килеп чыгар. Һәм гомумән бу әйбер безнең башланды Калиб Батл дигән чара уздырмакчы идек без. Ул театрлар арасында булырга тиеш иде, шундый импровизациядә көч сынашу сыман. Аннары соңында шагыйрьләр арасында, композиторлар арасында, музыкантлар арасында шулай дип уйладык та, ләкин андый чараларның гадәттә нәтиҗәсе булмый. Анда катнашалар да, үзара көч сынашалар да, шуның белән тәмам. Ахыргы ниндидер яңа продукт барлыкка килми. Һәм катнашучы өчен файдасы да юк кебек теге. Ул яңа әйберләргә өйрәнми, ул булган белеме белән генә эш итә. Шуңа күрә без аны шушындый менә лабораторияга әйләндерергә булдык. Ниндидер яңа алымнар эзләп һәм шуларны кулланып, ниндидер яңа бер продукт ясап карап. Һәм ул булырдыр дип ышанабыз инде. Марсель, сезнең фаразыгыз. Мин Марсельгә тәрҗемә итәм сорауны. Рәхмәт Батыл. Миңа русча җиңелрәк сөйләшергә гафу итәрсез. Я не знаю сказать итог всему этому. Это импровизация, она на то импровизация, что это больше работа с самим собой и понимание границ своего тела, границ своего сознания, насколько ты можешь зайти далеко, где этот предел, где эти границы, собственно говоря, в пространстве, вне пространства, где бы это ни было, на улице, не на улице, в сценическом пространстве, здесь. Это просто понимание себя, и это, возможно, диалог с самим собой и с другими людьми, которые находятся здесь и сейчас. И это абсолютная, абсолютная, я не могу сказать, что абсолютная, но в какой-то мере это свобода, которая дает возможность найти, возможно, новые формы, возможно, нового тебя, возможно, прийти к каким-то новым мыслям и понять, кто ты, где ты, зачем ты, и много-много другое, входов и выходов во все это. Наверное, для меня это даже не итог, а большей мере процесс. Импровизация – это больше процесс, чем какая-то точка. Например, когда Стив Пэкстон начинал контактную импровизацию, он до сих пор не говорит, что это я ее начал. Да? Он просто нашел этот путь, а дальше уже весь мир контактирует. Занимается контактной импровизацией. Даже то, что сейчас происходит, это уже контактная импровизация. Она может быть и вербальной, и физической. Это как диалог, который происходит вместе с вами. Поэтому этот диалог, он всегда есть. И эта философия, например, контактной импровизации уже вылилась в жизнь.
Это уже философия жизни, это нечто большее, чем просто контактная импровизация. Вот. Например, можно говорить что-то, это может быть сплошной поток сознания, а абсолютно кто-то, не понимая, что, о чем я говорю, может в это время двигаться, и я могу об этом просто говорить или видеть, что написано театр, да, импровизация, актерлык, лабораториясы бағышланған, матбуғат, конференциясы, конференциясы. Болашақмы? Қашан? Ну, как-то вот так, например, может быть. И я не знаю, итог ли это, продолжение ли это, начало ли это. Возможно, нет границ между театром и зрителем. Может быть, он и есть в реальных условиях жизни. Может, эта жизнь и есть процесс. Может, танец — это и есть жизнь, а театр — и это и есть жизнь, а не только в сценическом пространстве, как мы иногда только понимаем. И если мы это не попробуем, мы это не поймем, грубо говоря. Әйдәгез журналистларға сөз берейік. Сұрауларыңыз бардыр. Нұрбек, сіз девам етіңіз. Девам етіңіз. Сұрау Лилияға, менә шушы ирекле яшьләр белән сезгә эшләү ничек театрда? Һәм икенче сорау, бу лабораторияның ничә яшьлектән балаларга карарга ярый яшәгәне, тамашачыга рөхсәт ителгән өлешендә 12-дән, 16-дан, 18-дән 21+. Менә әйтеп тә бирде Нурбек. Рәхмәт соравыгыз өчен. Әлбәттә, бик кызыклы безнең театр үзенә күрә бер дөнья хәзер инде. Спектакльләр, шул лабораторияларда, тренинглар, мастер-класслар. Әлбәттә, менә шундый мәдәният яктан бик актив тормыш бара хәзер. 2019 елны да без менә шулай башлап җибәрдек. Нурбек, син анда исәнме? Әйе. Инде яшь, ничә яшьтән? 14-16 яшьтән дип әйтикме, Нурбек? Юк, әйдәгез, 21 яшьтән. 18 яшьтән. Мин менә сорар идем әзрәк олырак ценз, теге алай-болай булса дип инде. Беренчедән, икенчедән, ул менә психологик яктан ничектер теге үзеңә иркенрәк, теге без барыбер шикләр булмаса да, име? Ләкин теге ничектер шундый изге әйберләр бар, име? Мәсәлән, балалар психикасы. Ул минемчә бик изге әйбер, шуңа күрә һәм ул турда борчылмас өчен актер борчылса, ул булай да бик күп борчыла актер халкы. Ул борчыла анда зарплатасы турында, анда борчыла режиссер начар булганга күрәме, или бер анда материал начар булганга борчыла, ул билет сатылмаганга борчыла. Аны булай да бик күп борчыла торган сәбәпләре бар. Шуңа күрә хит бер сәбәбен булса да без аның борчылу сәбәбен алып атыйк. Борчылмасын ул. Менә безнең проект кысаларында борчылмасын һәм рәхәтләнеп үзенең эшке потенциалын ачсын иде. Инде әйтеп үтәсем килә, безнең театрыбызда хәзерге көндә актерлар бик зур эш алып бара. Бурятиядан килгән үз эшенең остазы актер Илдар Мусин белән, актер-режиссер Илдар Мусин белән күпмедер Нурбек дөрес әйтәме, подготовка, әзерлек бу проектка. Һәм инде 19 февральдә, әгәр дә мөмкинлегегез чыга икән, килегез, безнең ачык мастер-класс үтәчәк журналистлар өчен дә. Илдар турында. Илдар турында бер-ике сүз әйтә алам, чөнки аның методикасы бик уникаль. Аны профессионаллар арасында да бик сирәк беләләр. Демидовский этюды дигән шундый метод бар. Ул бик шундый тирәнтен һәм шундый иркенлеккә корылган, көнчыгыш фәлсәфәсенә корылган бер шундый методика.
Демидов әйтергә кирәк, ул Станиславскийның чордашы, алар бергә эшләгәннәр һәм бергә курста җыйганнар хәтта. Ләкин инде билгеле бер сәбәпләр аркасында алар ачуланышып, ниндидер көнләшү хисе туып Станиславскийның Демидовка карата. Ул кызганыч ки үзенең 8 томлык хатирәләрендә Демидов турында бер тапкыр гына искә ала һәм ул шундый ничек әйтергә гаделсез онытылган исем безнең илебездә. Гәрчә ул уникаль методика һәм ул методиканы белүчеләр бик аз безнең илдә. Мәсәлән, ул методиканы тапшыручы кешеләрнең берсе Малаев Бабель. Ул Америкада яши, һәм ул методиканың специалисты, ул килеп Петербургта Илдарлар укыган курсны, ул Фельштинскийда укыды. Илдар Мусин исемле безнең җегет, якташыбыз, Фельштинскийда укыды һәм Малаев Бабель белән шөгыльләнеп, инде укуын тәмамлагач, ул китте Бурятия буддизм университетында ул фәлсәфә өйрәнә. Шуңа күрә мин аны чакырдым һәм Аллага шөкер безнең ачык булуына күрә, безнең театрның ачык булуына күрә, директорыбызның ачык карашлы булуына күрә, алар безгә шундый рөхсәт бирделәр һәм хәзер бүгенге көндә тренинглар бара. Һәм минемчә ул бик уникаль. Татарстан өчен генә түгел, Россия өчен генә түгел, дөнья күләм күзлектән караганда ул уникаль тренинглар, чөнки ул кешенең эчке потенциалын ача. Чөнки ул шундый бик сирәк очрый торган педагогика, менә педагог синең кимчелекләреңне күрми, ул синең уңай якларыңны күрә. Менә әйтик, син 20 минут нәрсәдер эшләдең, шул 20 минут эчендә 1 секунд уңай ягың булса, ул шул 1 секундка синең игътибарыңны юнәлтә. Һәм ул бик файдалы, чөнки безнең менә инде шундый җәмгыять һаман безгә ниндидер киртәләр, шикләр куялар, һаман безне ачуланалар, һаман кемдер тәнкыйтьли, һаман менә бала чактан башлана ул балалар бакчасыннан һәм шулай дәвам итә. Һаман аннан соң начальник башка сугып тора һәм без үзебезнең эчке потенциалыбызны шуңа күрә кызганыч ки ача алмыйбыз. Һәм миңа калса бу безнең җәмгыятькә бик файдалы булыр иде дип уйладым мин. Һәм менә бу нисбәттән әйтәсе килә, ул театрның бер максатларының берсе дә шулдыр дип уйлыйм. Ниндидер шундый эчке иркенлек транслировать итү. Теге вседозволенность түгел, теләсә нәрсә эшләү түгел, ә эчке иркенлек. Менә сер түгел бит инде. Күбегезнең бардыр хәзер ниндидер идеялары, ләкин ни өчендер начальникка ошамас, яки килеп чыкмас, яки үзеңә ышану булмаудан ул идеялар шунда әкрен генә үлеп сасып яталар. Бәлки безгә иркенәеп, бөтен идеяларны тормышка ашырып шунда башка проблемалар да юкка чыгар бәлки. Эчке иркенлек белән вседозволенностьның шиге кая аның? Аның шиге нияттә. Менә әйтик, менә әле генә мин эшләгән эшне, нияты ике төрле булырга может. Мәсәлән, берсе ул сезне шаккатыру, бу минем өчен кызык ният түгел. Икенче ният, мин үз өстемдә эшлим. Менә мин утырдым монда сөйлибез, шундый әйтәм, импровизация турында да булай моңсу сөйләргә, инде без, кирәгебез бер тиен инде алайса без монда, иркенлек турында сөйлибез. Ә мин эшемдәге инде 5 минут менә бу 5 минут шул импульска бирмичә үзем белән көрәшеп утырдым да, мен әйтәм, нишләп мин үзем белән көрәшәм? Нишләп мин көрәшәм? Чөнки мин кеше фикерен турында уйлый башлыйм. Менә бу үз өстеңдә эшләү. Әлбәттә, вот ният шул. Ният үзеңнең ниндидер иллюзор бит. Без уйлап чыгарган күп киртәләр, без уйлап чыгарган. Мәсәлән, менә мин еш кына артистлардан һәм режиссерлардан ишетәм, әбиләр нәрсә уйлар икән бу спектакль турында. Дипме? Мин әбиләрне бик яратам, хөрмәт итәм, әлбәттә. Әбиләргә карарлык спектакльләр байтак бит инде. Ә яшьләр нәрсә уйлар икән безнең бу? Ә яшьләр бүтән килмәсә театрга, без шундый, менә шундый ният белән эшләсәк, барсы да яхшы булыр. Шулаймы? Йолдыз. Син ничек уйлыйсың? Миңа калса, без еш кына менә мәдәният
дигән төшенчә белән сәнгать дигән әйберне кушып кабул итәбез, ләкин аларны аерырга кирәктер бәлки. Менә әйтик, анда мәдәният ул без ирешкән ниндидер югары дәрәҗә, һәм без аны сакларга тиешбез. Аны әбиләргә анда кабул итәрлек әйбәт, сыйфатлы спектакль куярга тиешбез. Ләкин бар сәнгать. Әгәр дә без сәнгать ягын карамасак, үстермәсәк, иртәгә башка әбиләр киләчәк, һәм ул әбиләргә инде бу безнең хәзерге мәдәниятебез кызык булмаска мөмкин. Әйтик, белмим, әдәбият белән чагыштырып әйтимме, әйтик, менә социаль реализм әйбит, без яисә авыл романтикасы дип атала, романтизмы дип аталадыр инде, ул менә шул авыл турында язу, һаман авыл тормышын язу, ул бар иде, анда совет чорында бар иде, һәм бездә дә бар иде әйбәт әдәбият. Ләкин башка җирләрдә шул ук вакытта әйтик, детектив үсә башлады, хатын-кыз романы үсә башлады. Ә без өлгерми калдык, чөнки без аңа әзер түгел идек. Без менә моны әйбәт эшләдек дә, башка якларны карамадык. Һәм безгә ул соңарып кына килде тегеләре. Бездә әйтик, андый жанр төрлелеге хәзердә бик сой дияргә мөмкин. Һәм әгәр дә без алга карап эшләмәсәк, менә бу сәнгатьне үстермәсәк, безнең мәдәниятебез дә аста калачак, аның сыйфаты аста калачак. Сыйфаты түгел инде, менә вакыт белән тәңгәл килмәс дип мин куркам. Рәхмәт фикерегез өчен. Сораулар, коллегалар. Шундай моңсу итеп отырасыз. Хөрмәтле Яки коллегалар. барысы да аңлашылды, яки бер нәрсә дә аңлашылмады. Яки начальник куып киткән сезне. Кайсы вариантны сөйлисез? Әйдәт, тыйма үзеңне, тыйма. Сорау бир, дурацкий сорау бир. Мин иң яратам дурацкий сорау. Әйдә, син нормальныймы, юкмы дип сора миннән. Әйдә, сора Рузилә, давай. Менә шушы лабораторияда Йолдызның максаты нидән гыйбарәт? Ул Йолдыз үзе дә катнашачакмы тренингларда? Әллә ул анда җитәкче булып йөриячәкме, куратор булыпмы? Йолдыз әлегә калып ягыннан куратор. Монда һәм менә Лилия бер яктан мин, һәм без бергә Гүзәлне гәүдәләндерәбез. Гүзәл үз эчендә безне. Гүзәлне икегә бүлсәң, менә мин һәм Лилия килеп чыга. Әмин. Син аерым. Син бит бу импровизацияның теге отправной точкасы. Юк, без дүртебез дә бәлки Гүзәлне тәшкил итәбез. Бәлки шулай булыр. Йолдыз ул безнең илһам. Лилия гүзәллек, Марсель шәш. Нинди сценарий буенча үтәчәкме, яисә бер сценарий ничек булачак? Мен күз алыма китерә алмыйм. Менә импровизация нәрсәгә багышланган? Нәле яисә теге Элиф спектакльдә шикелле җыр белән барамы, музыка белән барамы, менә ничек аңларга? Яхшы сорау, рәхмәт. Белмим. Ну, анда төрле вариантлар бар, әлбәттә. Менә, мәсәлән, мин үземнең тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам, бер-ике вариант. Мәсәлән, менә артистлар җыелалар, тамашачылар җыела, без тамашачыдан әйтик, берәр сүз сорыйбыз. Әйтегез менә берәр сүз. Теләсәң инде. Сүз. Әйтегез. Микрофон. Әйе. Менә микрофон турында, аннан соң без импровизация башлыйбыз. Микрофон турында сөйлибез, микрофон турында бийбез, микрофонга карыйбыз, микрофонда менә мәсәлән шундый вариант булырга мөмкин, яки инде алдан билгеләнгән берәр кысалар булырга мөмкин. Ниһаять елмайды бу туташ та елмайды. Рәхмәт. Шундый мотор елмайгач. Килегез безнең импровизацияга. Юк, килмәсәгез дә була. Бездә иркен, ярыймы?
теге мәҗбүр итү. Шулай була. Музыка турында да фикерләр бар, ләкин ул инде бераз соңгы этапта, башта без менә кешеләр белән шөгыльләнеп, алар белән ниндидер бер инде уртак тел табу иң мөһиме, бер-береңне сизү иң мөһиме. Инде сүзсез дә бер-береңне аңлый башласаң, шунда инде ул ярты уңыш дигән сүз. Аннан соң инде төрлечә булырга мөмкин. Әйтик, менә тамашачыдан алдык микрофон, һәм микрофоннан китте импровизация. Шундый мөмкинлек тә булырга мөмкин. Хәтта хронометражны да тамашачыдан алып була. Күпме менә импровизировать итәргә безгә. Әйтик, сез әйтәсез 20 минут, яки 1 минут, яки 2 сәгать. Менә шундый без теге, ягъни ачыктан ачык импровизация икәнен күрсәтәбез. Һәм инде бу проектта катнашырга теләүчеләр кайда мөрәҗәгать итәргә тиеш? Безнең теркәлү бар Таймпадта. Аның сылтамасы бөтен Калеп төркемнәрендә, социаль челтәрләрдә һәм Кариев театрының социаль челтәрләрендә, сайтында. Я Калеп ягыннан, я Кариев ягыннан керсәгез, сез анда һичшиксез эләгәчәксез. Теркәлгән бүгенге көнгә инде 18 кеше. Кабул ителәчәксез кеше, бездә бит шиксезлек. Ләкин аннарысын 25 көнне безнең сайлап алу туры булачак. Анда инде айрым бер 16 кеше дип без сөйләшкән идек. 16 кешене без инде алабыз проектка. 24 кастинг алдыннан егетләр үткәрәләр мастер-класс. Көне буе сәгать 2-дән алып, Нурбәк бәби туена китмәсә. 12-дән ясыгыз әле, пожалуйста. 12-дән алып 5-кә кадәр була инде. Рәхмәт. Кариев театрының кеше сәхнәсендә, кеше залында. Һәм шул кастинг үткәннән соң инде шунда ук башланачак безнең мастер-класслар, тренинглар, ул барачак менә 25 февральдән була инде 15 мартка кадәр. Әлегә шундый шикләр. Һәм шушы 15 мартка алар әзерләячәк ниндидер нәтиҗә проекты. Шушы этапны кынгана. Аннары соң яңадан апрельдә башлана. Шөгыльләнә башлыйлар 15-ннән алып, анда бер 6 көн дидек без 21-нә кадәр. Яңадан инде 2нче дәрәҗәгә менү. Һәм майда менә шушы музыка буламы, нәрсә буламы дигән сораулар туа торган этап башлана майдансы. Анда инде менә шул куелыш вакыты һәм анда эчке импульстан чыгып инде кирәк булса музыка була, кирәк булмаса булмый инде. Шундый. Импровизация төрле өлкәләргә хас әйбер, шуңа күрә монда музыка булуы бик табигый булыр иде. Музыка, сүз, биюгә импровизация бик хас. Менә Марсель миңа алдаларга ирек бирмәс. Һәрбер хореограф, хәтта ул импровизация белән шөгыльләнмәсә дә, барыбер үзенең ниндидер иҗади процессын импровизациядан башлый. Һәрбер шагыйрь, минемчә, ул башта импровизациядан башлый, һәм аннан соң инде ниндидер бер калыпка китерә, яисә китермәй. Музыкада да без беләбез инде, джаз гомумән импровизациягә корылган. Биюдә дә бик күп менә Марсель әйткән Стив Пекстон, анда чит илдә инде ул юнәлешләр күптәннән өйрәнелә, һәм инде алар бик зур үрләргә ирешкәннәр. Шуңа күрә безгә дә башларга вакыт иде, бер 30 ел элек. Аннан соң бу импровизацияларның үсешен ничек күрәсез? Бәлки вот спектакльләрдә кулланып булыр иде микән, ничек? Миңа калса, ул гомумән бернинди нәтиҗәгә китермәсә дә, бу артист өчен бик файдалы булыр иде. Беренчедән, икенчедән тамашачы өчен бик файдалы булыр иде. Чөнки артистның башында да һәм тамашачының башында да ниндидер театрга карата иллюзиялар бар. Менә театрга мин барганда, мин нәрсәдер көтәм. Анда костюм көтәм, җыр көтәм, бию көтәм. Һәрбер кешенең үз иллюзиялары. Һәм инде режиссер талантлы булган сайын, ул иллюзиялар акланмый бара һәм тамашачы шок хәлендә кала. Ничек моны кабул итәргә? Элекеге минем кагыйдәләр бу спектакльгә туры килми. Элекеге кагыйдәләр белән караганда бу теге ниндидер сафсата.
бәлки алай түгелдер, бәлки һәрбер спектакльгә үз яңа кагыйдәләр корып өлгерергә кирәк. Бу бик файдалы тамашачы өчен дә. Чөнки ул менә яңа нейрон бәйләнешләре тудыра, әйме? Баш миен тере тотарга ярдәм итә. Һәм заманча һәм үзем Нурбек, әмне бу театрга кагылышлы. Татар дөньясында тагын кайсы өлкәләрдә импровизация җитми дип саныйсың син? Я ул юк, я җитми дип саныйсың. Bütün ülkelerde bulsa комачаламас, теге медицинадан тыш инде, белмим, операция ясаганда, белмим, операция ясаганда да бәлки импровизациядер. Монда бит хирурглар юк, менә кызык булыр иде. Бер тәҗрибәле хирургтан сорарга, миңа калса аларда даими рәвештә импровизация ясыйдыр. Чөнки син бит белмисең ашканчы нәрсә барын анда. Анда бер авыру дип уйлыйсың, анда икенче авыру икән. Вот нишләргә. Миңа калса медицинада импровизация менә булай. Бар менә рөхсәт ителгән дарулар, теге симптомны аламы уланда, яисә тоткарлыймы авыруның үсешен, мәсәлән, рөхсәт ителгән тикшерелгән дарулар бар. Һәм бар менә әлегә рөхсәт ителмәгән тикшеренү бара торган дарулар. Алар бәлки гомумән бу ширнең теге сәбәбен дәвалый торган дарудыр. Ләкин әле ул рөхсәт ителмәгән, тикшеренүләр үтмәгән, һәм миңа калса импровизация ул менә шул дарулар. Керергә мөмкин. Ләкин бәлки алар тегесеннән дә шәбрәктер, ләкин әле теге гомум кулланышка кертелмәгән. Бик кызык фикер әйтте Йолдыз. Әмне татар журналистларына, мәсәлән, импровизацияны нәрсәдән башларга кирәк дип саныйсың? Миңа калса жүнсез текст язарга кирәк. Журналистлар бөтенсе жүнле текст язарга тырыша, менә жүнсезне язып карарга кирәк. Курыкмаска менә. Миңа калса мин дә куркам кеше фикереннән. Эми кеше нәрсә әйтер икән иде. Миңа калса курыкмаска кирәк, берәр жүнсез текст язып карарга кирәк. Синеңчә телеграм-каналлар алар импровизациямы? Әлбәттә. Миңа калса менә ул импровизацияга якынрак. Чөнки анда ул бер мизгелдә барлыкка килә. Аны син хәзер язмасаң, иртәгә аны язу ни мәгънә? Инде ул хәл инде онытылган. Менә импровизациядә шул, менә театр бит ул теге көнгә көн бәйләнеп барырга тиеш. Теге бүген менә нинди проблема бар? Ул бәлки теге гасырларга калырдай спектакль түгелдер, әйме? Гасырларга калырдай текст булмасын ул. Теге аннан соң теге журналистика факультетында менә синең текстыңны бәлки андый текст кирәкмидер дә, бәлки андый спектакль кирәкмидер дә. Син аны дәреслекләргә кердей. Ә менә бүген аны бит өлгереп булмый. Аны драматург язганчы бер-ике ай үтә әле иң яхшы бу дигәндә, әйме? Аннан соң режиссер куйганчы тагы бер-ике ай үтә. Инде ул хәлнең актуальныйсы узды китте. А импровизационный проектта ул менә, бүген проблема анда. Шуп яндыру заводы. Әйдә, импровизировать итәбез шуп яндыру заводы турында. Мин шуп ашыйм да, аны яндырам ишемдә. Аннан соң чыган ниндидер һава. Менә кичкенә генә импровизациягә мусоросжигательный завод дип атала. Концептуальная идея, спасибо. Да, сделаем это, ладно? Мусоросжигательный завод. Да, называется спектакль. Отлично, супер. Пока драматург напишет, пока поставят, пока артисты зачем будут спрашивать, это же все построили уже. Уже сжигает. Уже поздно про это играть, допустим. Например. Мәсәлән. Сорауларыгыз бармы тагын? Коллегалар. Безнең гадәт. Охо, китте полемика. Импровизация белән профессионал шөгыльләнә алучы кеше без Нурбекне генә беләбез, әйеме? Йолдыз. Ривка Шаповна. Иң кыланчыгы просто мин. Берничә кеше. Хәзер менә шушы лабораториялар улса, берничә, то есть безнең Лилия Гәрәева да монда чыгып ятырга мөмкин инде, әйеме? Ул ята театрда. Сез күрмисез генә ул театрда. Ул бит тренингларга йөри. Һәм бик уңышлы. То есть шундый нәтиҗәсе булачакмы аның иркене импровизация белән шөгыльләнүчеләр артачак?
күбрәк кеше шөгыльләнә башлый. Бирсен Ходай, без нәтиҗә турында уйламыйбыз, но бирсен Ходай. Бу бик зур нәтиҗә булыр иде, әгәр дә раз безнең милләт шулай иркенәеп китте, раз шундый яңа проектлар китте, раз журналистлар үсеп китте, биючеләр, яңа театрлар барлыкка килә, Лилия сузылып ята. Супер, вообще. Но бу инде алай тиз генә булмас ул. Бәлки киләсе буын, менә шушы проектны карап үскән буын алар тагы да кыюрак адым ясар. Татар журналистларының иң яраткан бер соравын бирим әле. Милләткә моннан нинди файда булачак? О, Аллага шөкер, әллә булмас мәллә мәдәм. Нәрсә булган бу? Нәрсә булган? Татар информасын бу каян? Каясын милләт турында. Азатлык юк монда просто. Ну, Рузел Мөхәммәтшин әйтер иде, моннан милләткә зыян юк дия. Ну, белмим. Бар дисеңме? Әлбәттә. Зыян бит инде. Нинди иркен. Ну, син милләт төшенчәсенә нәрсәне кертәсең алайса? Милләт төшенчәсе бик авыр сорау. Әйдә бер сәгатькә полемика. Милләт төшенчәсе. Илдар килгән иде тренинглар бирергә. Бүтән кеше сорый, син татармы дип сорыйлар тегеннән. Әйтәм, Илдар, әле ярый син татармы? Әйтәм, татар булмасаң, син тагы да авыррак кабул иткән булырлар иде. Милләткә ни файда? Әйдәгез Марселдән сорыйк. Вот какая польза для татарского народа от этого проекта? Вот она, ответственность. Вот для этого взяли Марселя в проект. Когда наступает сложный момент, раз, Марсель. Ну, сложно, наверное, так сказать, какая польза. Это ведь... Я просто не могу сказать, потому что польза, она будет видна через какое-то время. То, ну, польза ли, не польза ли, через лет, ну, не знаю, там, 20, 30, 40, 50, не знаю, сколько нужно будет. И мы, может быть, сквозь эти десятилетия увидим какие-то, так скажем, возможные результаты, плоды, новый принцип работы в искусстве, новые формы, возможно, мы будем наблюдать, но однозначно сейчас нельзя так ответить, как это будет. Я не могу сказать это. Это вот как в импровизации, я не знаю, что будет происходить. Ну, вот я выхожу на сцену, допустим, у меня нет никаких определенных задач. Я, допустим, не в сценическом пространстве, но есть зритель в лесу. Допустим, я решил взять локацию лес. Есть деревья, есть люди, которые меня окружают. Я не знаю, с чего начнется импровизация. Я стою один, вы смотрите на меня, я смотрю на вас. И вот оно начинается. Мы можем это долго делать, мы можем долго смотреть, и только может родиться лист какой-то, возможно, упадет в этот момент. И это будет событием для нас. И также я здесь не могу сказать, не могу ответить на этот вопрос. Извините. Миңа калса милләткә файда бар все-таки. Ну, менә ул син әйтәсең эзләү, бәлки без нәрсәнедер дөрес табырбыз, нәрсәнедер дөрес тапмабыз. Ну, вахыт күрсәтә. Әйе, һәм дөресен алып, аның белән эшли башласаң, ул инде үсеш ниндидер, әйтик анда. Башка дәрәҗәгә менү. Һәм әлбәттә ул милләт өчен файдалы, юкмы? Шул бит инде эзләү. Менә мәсәлән, Нурбәккә Муса Җәлил премиясе бирү, алтын битлектән соң, ул Муса Җәлил премиясын югары күтәрү. Бүгенге көндә бәлки Муса Җәлил премиясын алтын битлек алганнан соң гына бирергә кирәктер хәзер Татарстанда моннан соң. Ул уже үсеш милләттә. Бәлки Тукай премиясын, Нобель премиясыннан соң гына бирергә кирәктер. Менә шулай үстерергә бәлки милләтне.
Аннан соң тагы бер бармы бераз вакыт. Менә милләт нәрсә соң ул милләт дип уйлагачымы? Менә ничек булышырга милләткә? Мин белмим ничек булышырга милләткә. Чөнки милләт ул абстракт понятие, милләт ул нәрсәдер. Мин белмим нәрсә икән милләтнең. Бәлки мин надан ахмак актердыр, ярый булсын. Ну менә үземнең никадәр мием бар, мин уйлый башлыйм булай, мантыйкый фикер йөртеп. Мин үземә булыша алмыйча, бер кешегә дә булыша алмыйм, шулаймы? Мин үземнең проблемаларымны шишмичә, мин бер кешегә дә булыша алмыйм. Үземнең улыма да, әтиемә дә, күршемә дә, инде тем более ниндидер абстрактный милләткә дә мин булыша алмыйм. Үземнең проблем. Ә минем нинди проблемалар? Ихласлык юк, ниятләр онытыла, сабырлык юк. Мин үземне тыям, үзем теләгән проектларны тормышка ашырырга көч, вакыт тапмыйм. Һәм башкалар. Ну теге, менә шуларны мин хәл итәргә тырышам. Ә ничек хәл итәм? Менә булган иде шундый тәҗрибә Петербургта, импровизационный театр. Син импровизация вакытында үзеңнең нинди раз проблемага килеп чыгасың. Раз аны уйныйсың, аны чыгарасың, ә мин бит аны сөйли алмыйм. Әтигә дә ул проблемамны, әнигә дә, тем более хатыным белән балаларыма да сөйли алмыйм. Инде дусларымны да ардырып бетергәнмен дә. Ә монда уйнадым, рәхәт. Мин иркенәйдем, кайдандыр килде көч. Кайдандыр менә бушады энергия. Бүтән ниндидер шикләр, мин аны менә шулай образны үзем өчен сүлек кебек кабул итәм. Сүлек пиявка, Сүлекләр, бик күп сүлекләр бар безнең. Минем, мин үзем турында сөйлим, минем күңелемдә, монда белмим, миемдә кайдадыр сүлекләр бар. Берсе менә әти нәрсә әйтер икән дигән сүлек, аны тотып атырга кирәк. Берсе улым нәрсә әйтер икән, берсе тамашачы журналистлар, Рузилә нәрсә языр икән, Миләүшә Хабыддинова нәрсә әйтер, директор нәрсә дип әйтер икән, анда теге әби нәрсә әйтер икән, өченче рәттә утыра торган, ана соң тагы. Менә шул сүлекләрне берәм алып аткач, кайдандыр килә көч үзең ихластан теләгән проект ясарга. Ә миңа калса ихласлык. Менә әйдәгез, мин хәер сезгә сорау бирәм журналистларга. Ихласлыкның милләткә нинди файдасы бар? Җавап бирегез. Ихласлыкның файдасы бармы милләткә? Димәк бар. Рәхмәт. Менә шулай, әгәр дә без ихласлык тапсак, бәлки шул булыр. Чөнки миңа калса, без күп әйберне ихлассыз эшлибез. Ихлассыз. Күп көч сарыф итәбез. Ниндидер иллюзорный шул сүлекләргә китә энергиябыз. Тамашачы нәрсә әйтер икән, әбиләр нәрсә әйтер икән дип уйлап, һәм без ихлас, кызганыч. Күпме безнең әдипләребез, рәссамнарыбыз, режиссерларыбыз шул сүлекләргә уранган. Һәм мин дә уранган шул сүлекләргә. Менә шул. Тагын сорауларыгыз бармы? Әгәр дә юк икән, матбугат конференциясын төгәллик, чөнки безнең вакыт чыга. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Бик зур рәхмәт барыгызга. Уңышлар сезгә проектыгызда һәм бәлки без дә шу проектта катнашырбыз дип. Сезнең спектакльләребездә, пресс-показларыбызда хөрмәтле журналистлар көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт.